Да, звука нет. Яңадан алайса. Хәерле көн барыгызга да. Казан шәһәр филармониясе җырчылары белән очрашуыбызны башлыйбыз. Без аны фатирник дип атадык. Заманча әйтеп, һәм мин сезгә үзебезнең кунакларыбызны игълан итәм. Татарстанның халык артистлары Харисов Равил Шакирҗан улы, Закиров Рөстәм Раиф улы, Шәрәфиева Резида Дамир кызы һәм Татарстанның атказанган артисты Асаев Рөстәм Мәҗит улы. Безнең очрашуыбыз шундыйрак тәртиптә булыр. Без башта сөйләшәбез татар җырчыларының иҗтимагый тормышта тоткан урыны турында якынча ярты сәгать һәм алар безгә җырларын бүләк итәр. Башта мин хөрмәтле җырчыларыбызның үз фикерләрен бу мәсьәләгә әйтеп китүләрен сорар идем, аннан соң сезнең сорауларыгызга җавап бирерләр. Менә сез ничек уйлыйсыз? Менә иҗтимагый тормышта татар җырчылар эстрада катнашырга тиешме? Ни дәрәҗәдә катнашырга тиеш дип сез уйлыйсыз? Безнең бит инде җәмгыятебездә шулай ук менә тел мәсьәләсендә дә бик катлаулы вазгыять. Халык белән турыдан-туры эшләүче вәкилләр буларак сез ничек уйлыйсыз? Сез ни дәрәҗәдә җырчылар ни дәрәҗәдә катнашырга тиеш һәм аларның катнашырга мөмкинлеге бармы? Кайсыгыз беренче иң кыюы? Рөстәм абый, әйдәгез сездән башлык. Инде бу иҗтимагый тормышта татар җырчылары катнашырга тиеш дип саныйм мин үзем. Тоташкан, микрофон тоташкан. Без инде ничек катнашырга тиеш? Без үзебезнең менә мин тавышта теге халыкчан җырчы буларак үзебезнең халкыбыз җырларын күбрәк пропагандаларга тиеш дип саныйм инде. Һәм үзебезнең гаиләдә һәм гомумән мин үзем татар кешеләре белән аралашканда үзем татарча гына сөйләшәм һәм күбесен убеждать итәм, что минем белән аралашырга кирәк икән только татарча дип, фақат татарча дип кенә аралашырга. Инде иҗтимагый тормышка килгәндә без инде мин үзем аңлаган тиңентен сәясәттә үземнең фикерләремне белдерергә тырышам. Инде кызганычка каршы кайбер глобальрак теге темаларны аңлап бетермәгәнгә күрә анда катнашмау дөресрәктер дип саныйм. Булай татар телен пропагандалауда инде без үзебезнең бергә менә шу Казан шәһәр филармониясе белән эшләгәндә татар конгрессы белән дә күп кенә чит төбәкләрдә чыгыш ясарга туры килде һәм шуңа күрә инде чит төбәкләрдәге вазгыятьне якынчарак элек бергә йөргәндә белә торган идем. Инде бу соңгы 5-6 елда күп кенә регионнарга чыккан юк. Инде үзем җырчы буларак шушы татар телен дә сөйләшүне һәм инде татар телен үстерүне өстендә эшләргә тиеш дип саныйм артистларны. Рәхмәт, Резида ханым, сездә үз фикерләрегезне җиткерсәгез иде. Миңа калса, без бит инде халыкка хезмәт итәбез. Шуңа күрә телебезне саклауда дип әйтим инде. Без үзебезнең зур өлешебезне кертәбез. Халкыбыз, тамашачыларны, халыкны тәрбиялибез үзебезнең җырларыбыз белән, көйләребез белән. Инде иҗтимагыйга мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, без бу эштә без катнашырга тиеш. Чөнки без халык белән турыдан-туры хезмәт итәбез. Шуңа күрә мин ныклап безнең артистлар, җырчылар бу эштә катнашырга тиеш дип уйлыйм. Катнашырга тиеш. Беренчедән хәерле көннәр, хөрмәтле безнең журналистларыбыз, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле тамашачылар. Безне караган, шуннан да җырчыларга килгәндә инде без җырчылар да бу тормышта соңгы урынны алып тормыйбыз. Шуннан да йөзлек кашык кебек сәхнәдән меңнәгән кешеләр, ул инде телевидение аша булса, радио аша булса, аны шуты юктыр, миллионлаган кешеләр бәлки тыңлыйдыр. Чит илләрдә үзебезнең милләттәшләребез бөтен кайда бар. Шуңа күрә безнең бүгенге тормышның без теге битараф булып кына, теге безгә кагылмый, безнең эшебез җырлау гына дигән сүз ул бик тә дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә бу очракта инде әлбәттә үзебезнең акыллы, теге ничек дип әйтим, бүгенге көндә бик акыллы булу да ул бик начар әйбер. Андыйлар бик яратып бетмиләр, әмма ләкин үзеңнән яхшылык, ниндидер яхшылыкка өндәү әйбере булырга тиеш һәм ул шулай ук тәрбия булып сәхнәдән акыллы сүзләр сөйләү ул барыбер начар әйбер түгел. Әмма ләкин сәясәткә килгәндә, шуннан да анда
Бигрәк тә эстрадага килгәндә, бүгенге көнне эстрадада бик күп җырчылар һәм дә кай вакыт хаос булып китә, кем җырлый, кем бии, анда белгән юк. Менә шул өлкәдә чыннан да безгә тәртип кертергә ниндидер бер шундый орган дип әйтик инде русча әйткәндә, булырга тиеш һәм ул шулай ук безне тикшереп, кайсы гына өлкәдә алсаң да аның хуҗасы бар, аның тәртибе бар, правила дип әйтәләр. Шуңа күрә менә шундый бер акыллы бер җырчыга да теге конкурент булган кеше түгел, ләкин җырчыны эчтән аңлый торган, яклый торган бер шундый кеше булырга тиеш дип уйлыйм. Ул дәүләт эштә депутатлар арасында да булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу өлкәдә безгә җырчыларга килгәндә менә шундый эш булса яхшы булыр иде дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Равил Шакирҗанов, сезнең әйтер фикерегез юкмы бу өлкәдә? Шулаймы? Җыр Мен нәрсә әйтмәкче булам, бөтен фикерне әйтеп бетерделәр монда уже. Миңа урын калмады, сүзләр калмады. Шуңа күрә мин үземне җырлыйсы килә. 4 ай җырламаган, миңа карагыз хәзер, менә җавабы беттем. Шуңа күрә җыр белән генә аларны 3 җырларында 2 җырма, мин берәр генә җыр. Ну, элекке җыр анда бик мотор җыр, Жигули дигән җыр. Алла берсә мин аны җырлармын сезгә соңрак. яхшы. Без Ну, шашуга бик мине. Сезнең белән шашуга ничек дип әйтим? Шат, я шат. рәхмәт, без җырларга соңрак күчербез. Хәзер сезнең сорауларыгызны тыңлыйк, безнең журналистларыбызны. Нинди сорауларыгыз бар безнең җырчыларыбызга? Микрофон. Әйдә. Нәрсәдә шагыла ул менә катнашырга тиеш, татарча сөйләшергә, нәрсәдә социаль сетьләрдә татарча сөйләшүме, концертлардан тыш тагын тагын нинди чыгышларда конкретно вот милләт өчен эшләү нәрсәдә шагыла? Мисаллап, беренче мисал. Менә милләт өчен дип без бит инде менә телебез безнең бит инде без татарча сөйләшәбез. Анда гаиләдә дә, якын тирәбездә татар телен без инде тагын да камилләштереп, ничек дип әйтим, онытмас өчен җырыбыз, мәсәлән, татарча җырлыйбыз, татарча сөйләшәбез, гомумән аралашабыз. Үзебездә генә түгел, Татарстанда гына түгел, Ирак Шитилләрдә дә татарлар белән очрашабыз, үзебезнең телебезне саклыйбыз дип әйтәм. Инде менә тел белән сөйләшү, очрашулар бит инде төрле менә шушы иҗтимагый дип әйтим инде, җәмәгать эшләре турында да сөйләшәбез бит инде, кем ничек яши, кемнең нинди проблемалары бар, аларны да сөйләшәбез. Менә шушы әйберләрне менә очрашулар бар бит инде. Бу әйберләр күтәрелә барысы да. Тел белән бергә, менә очрашулар белән. Менә нәрсә дип әйтим инде тагын кем кушыла? Тагын ничекләр дип әйтим. Бу менә гомумирәк булды. Сезнең фикерләрегез гомумирәк. Менә сез ничек күрәсез? Менә Рөстәм әфәнде әйтте, ул ниндидер бер орган булырга тиеш ди. Менә Рөстәм әфәнде әйтте бит менә Асаев турында. Орган булу кирәк инде улаймы? Ну безнең органы бар инде, культура министрлыгы, алар белән тегә ничектер аның шул андагы эшләү тәртибен генә әзрәк үзгәртергә кирәк. Аның безнең инде без культура министрлыгы, без бит культура министрлыгына карабыз шәһәр министры. Ну җырчылар белән эшләмибез аның. Беләм, бөтен нәрсәдә именно менә җырчыларга, менә җырчыларны яклап, җырчыларга
дөрес юл бирү. Аларның бөтен Җырчыларның нечкәлекләрен яклауы, күреп, бит нечкәлекләрен күреп. Энем, яисә сеңелем, сез менә мондый җырны бик җырламаска тырышыгыз. Менә мондыйрак әзрәк, шундыйракта хәзер бит юк, әллә нинди генә нәрсә генә. Менә, шундый берлек Союз кирәк. композиторов, союз писателей, союз анда правых сил, левых сил дигәндә, монда безнең җырчылар өчен дә менә шундый бер орган булырга тиеш. Безне яклый торган, аңлый торган. Һәм дә тәртип булырга тиеш. Тәртип кирәк, Тәртип юк. Рөстәм. Ни өчен юк? Менә Шундый оешма юк, шуңа күрә. көтүче булмаса, көтүнең тәртибе буламы? Тарала да бетәйме? Шуның кебек инде ул. Барыбер булай, ул бөтенләй тәй худсовет дигән әйбер түгел инде. Анысы да кирәк. Әмма ләкин репертуар өстендә киемнәр, сәхнәдән үзеңне тотышлар барыбер ул. Бөтенләй ограничить итәргә кирәкми ул кешенең һәркемнең үзенең теге иҗади ни булырга тиеш. Үсеше. Әмма дә ләкин кызыл белән акны аерырга кирәктер дип уйлыйм мин. Тәртип. Шундый бер орган булырга тиеш. Әлбәттә. Дәүләт карамаганнан инде, аны үзебез генә аша алмый, булмаячак. Гомумән дәүләт ул җырчыларның менә шу язылган җырларын пропагандалау буенча дөрес шушы радиода да, телевидение ашада дөрес пропагандаларга тиеш. Инде теге бүгенге көндә безнең менә ничә генә радио булмасын, алар инде теге кемнеңдер әйтик шушы әле җырларга теләүче җырчыларның анда шушы ротация өчен дип, нәрсә өчен дип теге радиолар аларның теге акчаларын гына көтеп ятарга тиеш түгел. Ниндидер күләмдә менә бүгенге әйтик безнең спорт чараларында әйтик командаларны хөкүмәт спонсор итә икән, шулык уенчыларга акча түли ала икән. Менә шуңа күрә инде 50гә 50 булса да безнең радиолар шушы җырчыларның менә әйтик ул теге Татарстанга мәдхия җырлаган җырлармы, гимннармы, алар инде минем үземнең һәр вакытта да әйткән сүзем бар. Менә безнең инде бөек җырчыбыз Илһам абый Шакировның аны теге үлгән көне белән туган көне генә көнне искә алу түгел. Ул бүгенге көндә радио, телевидение шулык Тахир абыйлар, Тахир Якуповлар әйтик сәгать 11-дән иртәнге 5-кә кадәр генә аларның теге язмаларын бер генә тапкыр биреп алынырга тиеш түгел. Татарстан гимннары анда шушы Илһам абыйларның җырлары, Әлфия апаларның җырлары, Җавахир Хәсәновларның, Вафир апаларның, алар ничектер шушы эфир вакытының 50% вакыты 50% менә шушы эфир күләмен алырга тиеш дип саныйм мин. Менә шуннан башлана инде татар теленә һәм инде элеккән җырчыларга хөрмәт. Бүгенге көндә теге шулык теге бүгенге әле генә язылган ничектер ул җырлар белән генә безнең халыкны безнең инде әйтик өлкән буын кешеләре бүгенге заманча җырларны тыңлый алмыйлар дип уйлыйм мин үзем. Роман Шакирович, сез дә нәрсәдер әйтергә теләгән идегез ахыры? Әле әйтеп бетерделәрме? Әле һаман җыр дишекләр авыл. Мин карап утырам. Нәрсәдер әйтәсегез килгән иде ахыры. Чакырыр микән дип карап утырам, мен бу яктан. Ярар, алай гына булса. Мин гаматлыгы. Нинди кемнәрнең сораулары бар? Творческий инде. Бармы сорауларыгыз? Әйе, тагын сез. Артистлар арасында менә төрле буыннар бәйләнеше бар, өлкән буын, бүгенге яшь буыннар белән сез аралашасызмы һәм бер-берегезне дөрес кабул итәсезме? Буыннар бәйләнеше. Менә буыннар бәйләмеш. Менә күренеш, менә Равил абый белән. Менә яшь артистлар алар ничек дип әйтим инде, алар безнең белән аралашырга безгә алар кызыграк безгә белән аралашырга безнең белән. Безгә бик алай кызык түгел, әле алар опытлары юк. Шуңа юк, чыннан шулай. Димәк, иратәсегез килми. Бернинди стимул юк, бернинди без әсәр ятәргә мөмкин. Без иратә алабыз. Күп нәрсәгә. Шуннан да Равил абый гафу бүлдердем булай. Менә безгә сезнең белән бик кызык, әлбәттә, кызык кына түгел, олуг ихтирам, хөрмәт. Менә мин инде үземне хәзер яшьләр буынына түгел, урта буынга килеп җитеп киләбез инде. Менә бер 10-20 ел элек без үзебездән олырак артистларыбыз гримеркага килеп кирсәләр инде, олуг ихтирам, аларга урын бирү, анда менә шундый зур теге ихтирам көчле иде. Бүгенгесе көндә яшьләр хәзер алар
теге өстәрәк йөрегәч һавада йолдызлар тирәсендә олы буынга бик теге алар тиз генә йөгереп керәләр дә анда тегесе булса һәм тиз генә йөгереп чыгып китәләр. Элекке заманда барыбер ничектер ул яктан кеше савырылырга идеме? Хөрмәт зур иде, керәләр анда. Безнең үзебезнең шәһәр филармониясендә бит инде 3 буын, яшь менә Раул абай. Воспитание. Без урта буын анасы инде менә Рафаэль Якуповлар, Рөстәм Насибуллиннар, дагы менә Илгиз Зәйниләр, менә безнең үзебезнең 3 буын яше һәм анда безнең бернинди аерма юк. Инде мин шул Рөстәм Насибуллиннар, менә консерватор Илгиз Зәйнев, шул Рафаэль Якуповлар, алар консерватория бетергән яшьләр, алар һәрбер җырны алар классикында җырлый, заманча җырларында җырлый. Анда безнең арада ниндидер бүлеш юк, һәрбер җырчының үз урынына бүленгән, үз җырын аңлап җырлый. Менә бездә сез әйткән сорауга шәһәр филармониясенә нәкъ ихтирам бар, хөрмәт бар. Киңрәк алсак инде без үзебез төрле җырчылар белән аралашырга туры килә. Бүгенге менә шушы соңгы 10 елда инде ул гомумән мин эстрадага килгәндә эстрада бик нык үзгәрде. Яхшы якка моны. Аның теге әгәрдә утлар, аппаратура мөмкинлекләре белән инде урамда теге чыгыш ясаулар белән җанасак, әйтик, техник яктан безнең эстрада күпкә үсте дип әйтергә мин. Мошы техник яктан теге ут бизәлешләре белән инде җырчыларга теге вокал ягында нидән килгәндә инде күбрәк безнең бүгенге көндә мин үземне дә теге профессиональ җырчы дип санамыйм, чөнки музыка факультетын бетергән генә җырчы мин. Инде теге вокал ягыннан килгәндә инде күбрәк менә 80% әйтергә мин теге үзешчән сәнгатьтән ничектер халык арасына кирип киткән. Инде теге вокал мөмкинлекләренә килгәндә инде үземнең фикер шулай гына. Барыбер җырчыларга килгәндә җырчы, филармония, артист яисә театрда эшләргә тиеш дигән уй килә. Чөнки аның традициясе бар. Һәр филармониянең үзенең менә ул яшь җырчылар килгән мәлне алар шундый ук бик тәтиниләр түгел. Аларның һәрберсе амбиция белән килә. Мин менә филармониягә эшкә килдем, мине алдылар, мин менә шундый яхшы җырчы дибеме? Аннарсы менә күреп, олы буын артистларыбызны ничек алар үзләрен тота, аралаша, менә ул тәрбия. Ул зур тәрбия, спектакль театрларда да эшләргә туры килде миңа, филармониядә да һәр артистлар алар, менә олы буын артистлары тәрбия бирә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә ул театр, филармония, ул дәүләт җирендә эшләгән артистлар барыбер да ничек тә үзләренең традициясе белән һәм дә тәрбия белән ничектер бер-берсенә ихтирамлылык көчлерәк дип әйтәсем килә. Шулай. Ул үзенә эшләгән, теге ул үзе турында гына уйлый бит. Аның үзенең аны теге гаепләп әйтү түгел, әмма ләкин менә бу коллективта эшләү барыбер кешене ничектер бер калыпка салып, үзенең традицияләре белән яшәтә, эшләтә, иҗат иттерә. Шулай. Шуңа да карамастан безнең менә әйтеп китим әле. Яшьләр арасында бик талантлы җырчыларыбыз, бик талантлы яшьләребез үсеп килә. Аллага шөкер, шунысы сөендерә. Шулай бит. Әлбәттә. Бик матур тавышлар бар, көчле тавышлар бар. Безнең менә хәзерге вакытта бик көчле егетләребез, кызларыбыз бар, Аллага шөкер. Ул инде барыбер элекке замандагы әлеге заман белән бер түгел. Вкуслар үзгәрә, традициялар үзгәрә, стиль, җырлар, аранжировкалар аларга килгәндә үзгәрә инде әлбәттә. Әмма ләкин менә фундамент булырга тиеш. Стержень дип әйтегән русча. Менә шушыны саклап, шул ук тел, шул ук үзебезнең халык җырлары искажать итмичә. Менә бая дополнительно итеп әйтәсем килгән русча әйтәм инде мин әзрәк шулай мишәр малай булгач. Искажать итеп бер җырчы җырлап җибәрде икән, шушы теге дөрес җырлалмаган җырны төрле төбәкләрдә шулай дөрес икән, Казаннан бит шулай җырлар дип иренәләр. Менә шулай китә искажение. Менә чын бар туган тел җырында шулай бузып җырлыйлар. Менә бер җирдә бузып җырлады, монда Казаннан бит шулай җырлыйлар. Димәк дөрес дип, менә шунардан да искажение китә. Татар теленә дә шулай ук кагыла. Әлбәттә шулай. Әлбәттә шуңа күрә артистларның сәясәткә нигә менә шушы тонкысы бар дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Менә сез әйтәсез бит орган булдырыр идек дибеме? Кайсы җырчы, җитәкче, яисә әйтик депутат була алыр иде микән? Бәлки сез үзегезне менә мин җитәкче булам дип теге игълан итә аласыздыр. Бу сорау кемгә булды?
Var мы сізде? Резида Дамиров нәрседер әйтергә тели. Мин инде хатын-кыз буларак, хатын-кызның эше булай да күп аның. Аның инде үзенең дәүләте бар, үзенең гаиләсе дип әйтим, дәүләт инде ул бик зур. Анда инде үзеңнең гаиләң генә түгел, әниләрең, әтиләрең, якыннарың, туганнарың, дусларың бөтенсе бергә җыелган. Шуңа күрә депутат булу ул ир егетләребезгә хасрак булыр иде дип уйлыйм мин. Чөнки аларның эше әз генә әзрәк дип әйтмим инде. Бездән әзрәк инде. Хатын-кызныкыннан әзрәк. Әлбәттә шулай. Инде депутат булырга дип, әгәр дә менә син буласың дип әйтсәләр, нигә булмаска? Үзеңнең Татарстаның, үзеңнең телең, динең өчен нигә юк дип әйтергә? Ул бит инде һәрберебезнең бурычы. Миңа калса. Әлбәттә шулай. Шулай дим әле. Анда инде теге бүген теге 60 ягына чыккач, мен депутат буласы килә дип кенә депутат булып булмый. Анда ниндидер баскычлар үтәргә кирәк. Сен ниндидер бер кичкенә баскычтан башлап, шушы халык белән аралашып, анда төрле нюанслар бар аның. Ул теге мин анда җайлы бугай мотор костюмнан гына утыралады. Шуңа күрә син инде депутат булу өчен бик күп нишкәлекләрне белергә тиеш. Анда шушы сәнгать өлкәсендә дә һәм башка өлкәләрдә минем үзем карашым шулай. Инде без бүгенге көндә әйтик, мин 28нче елымда инде шушы җыр сәнгатендә эшлим икән. Шушында ниндидер бер шушы нәтиҗә ясап, тагы нинди өлкәдә кайсы якта мин үземнең җырымны тагы тамашачыга җиткерәләр. Минем үземнең бүгенге көндә теге шәхсән депутат буласым килми. Депутат булу җырчы дигән сүз түгел, ул орында җырчы булырга тиеш тә түгел. Анда Җырчыларны яклый торган депутат та булалар. Җырчыларның эшен аңлый торган, эштән бөтен эштәлеге. Ул җырчы булса хәзер ул яисә ул җырлый алмый башлагач депутат булырга тиеш. Аннан соң инде ул моны көнләшеп җырчыларны каршы килергә мөмкин. Ярдәм урынына начар булырга мөмкин. Көнләшү дигән әйбер дә күп көчле бит инде. Аны дөресен әйтергә кирәк. Шуңа күрә монда зависть дигән әйбер дә булырга тиеш. Монда җырчы дигән депутат булырга тиеш түгел. Гомумән депутат турында сүз бармый. Бара инспекция. Эстраданың инспекциясе дип әйтик. Менә бусы дөресрәк булыр. Ул инспекциядә кемнәр булырга тиеш? Менә Совет булган ишеме? Ие. Анысы сайлана инде ул, анысы сайлана. Ул инспекциядә җырчыларда булырга тиеш, дәрәҗәле. Менә шул Резида Дамировна кебекләр, Рөстәм Раифович кебекләр, ул буласым килми дисә дә аның күзеннән күрәм инде депутат буласы килә күптән. Аны бүген сайлап та куярга можабыз, әйме? Шуңа күрә инде монысы шаяру, әмма ләкин менә шул инспекция кирәк. Бусы бик тә кирәк әйбер. Менә Иосиф Кобзон бит депутат иде, җырчы да. Иосиф. Аларның полет икенчерәк инде. Алар дәрәҗәле җырчылар дигәндә сез кемне күздә тотасыз? Халык арасында дәрәҗәлеме? Мәсәлән, популярмы? Халык арасында бик популяр җырчылар бар, әмма аларның профессиональ дәрәҗәсе бераз аксарга мөмкин. Ачыклабрак сөйләсәгез иде, дәрәҗәле җырчылар дигәндә. Заллар тутыра торган җырчылар бар. Опять-таки профессиональ дәрәҗәсе кайчак шик уятырга мөмкин. Профессионал җырчылар турында сүз барамы? Яхшы сорау. Ничек әйтсәң, кемне обижайтмасын икән, әйме? Юк, инде дәрәҗә ишәнә дә теге заллар тутырган җырчының аның дәрәҗәсе бар. Мин һәр вакытта үзем урта калган җырчы булдым. Инспекция җитәкчесе булырга булармы зал тутырса да? Әйтәм бит, аның менә бик күп нишкәлекләрне белергә тиеш. Мин инде ул теге җырчы буларак кына түгел, аның бит шулык теге әгәр дә бер нинди оешма оештырасың, аның теге юридический якларында бөтен якларын карар кирәк. Шулык ул менә безнең теге шулык театр исеме белән йөргән җырчылар бар. Ул бит инде театр дигән сүз бик зур. Мәсәлән, менә безнең җырчылар арасында әйтик, бүгенге көндә мотор итеп эшләүче бер Салават җыр театры гына по-моему бар. Бөтен юридический яктан аның әйберләре эшләнгән. Мин башка җырчыларны әйтәм, теге минем җыр театры дип йөрүче җырчылар булды. Әйтик, 5-6 кешедән группа ясап, ул шулык җыр театры дигән нәрсә дә зур нәрсә. Инде ул менә теге 90нчы елларда безнең әйтик, Абдулла Тукай исемендәге филармониясеннән
безнең эстрада бүлеге юкка чыкты да, шуннан соң инде безнең артистлар үзе һәрберсе эшмәкәр булып эшли башлады. Шуннан соң безнең инде бер 15-20 менә 30 еллап инде безнең шәхси эшли торган җырчыларыбыз күбәйде. Аннан соң инде шул мин үзем 90-нчы еллар, 93-нчы елларда шушы конкурста лауреат булганнан соң шушы Татарстан радиосында язмаларны яздыра башладык. Менә инде анда инде вакытны шушы сәнгать бүлеге, сәнгать анда теге худсовет дип әйтсәк инде, анда бик әнәсенә җибенә кадәр тикшерәләр. Ә бүгенге көндә кызганычка каршы безнең ул бер яктан әйбәт, бер яктан җайлы. Бүгенге көндә инде теләгең булса, әгәр дә инде күбесе ул акчалы булу кирәктер инде. Акчаң булса, любой менә әйтик, әзрәк начар сыйфаттагы җырны да әйләндереп була. Менә ул теге ротация дигән нәрсәләр белән мин бик килешмим. Әйтик, менә шулык теге әле бүген генә сөйләштек, менә бер иптәш турында. Әйтик, бүгенге көндә шулык җырланган җырларны, менә элекеге композиторларның җырларын кемдер сатып алып, аннан соң шушы башка бер җырчы да җырлый алмаганына мин үзем бик бетара. Ул җырны халык җырларга тиеш инде. Әйтик, менә ниндидер бер әйтик безнең менә татар халкының ничә миллион сүзе булса, берәү шушы татар халкының бөтен сүзен сатып алдым, сез сөйләшергә тиеш түгел дигән шикелле килеп чыга бит инде. Алай булырга тиеш түгел. Иши гылай булай инде. Әйтик, мин бу җырны сатып алдым. Ул бит инде берәү дә әйтик, сез дә, мин дә теге сүзне уйлап чыгарган кешеләр түгелбез. Аны сүзне кулланасың. Әйтик, ничә безнең бүген ничә җыр бар икән, ничә сәнгать әсәре. Шул сүзләрне яратам, анда шул күп кенә сүзләрне кулланырга туры килә. Ул менә авторский право дигән әйберләрдә ул җыр һәрбер җырчыдан, шул самодисме, шул профессиональ җырчымы ул башкарылырга тиеш, һәм шушы менә шу юридик яктан менә шушы җырны башкарган өчен шул авторларга ул тапшырылырга тиеш. Әйтик, бүгенге көндә әйтик, минем җырым 15 мең, минем шигырем 25 мең дигән сүз булырга тиеш түгел. Минем уйлавымча, ул җырчы бик күп җырчылар тарафыннан башкарылырга тиеш, һәм шуны башкарган өчен шуны контролировать итеп, шушы авторларга, шагыйренә, композиторына ул бүленеп бирергә тиеш шуның проценты. Менә мин ул яктан инде ул якка килгәндә менә үземнең караш шулай. Инде 15 меңгә, 25 меңгә мин җырны сатып алдым. Аннан соң мин бу җырны инде теге әйтик 30 еллар элек җырны кемдер сатып алып, моны берәү дә җырларга тиеш түгел дип теге асты сандыкка тыгып куярга тиеш түгел. Ә безнең халык бит тыңлыйсы килә ул җырны. Ә бу кеше җырлатмый аны, бер кеше тыңлый алмый. Эфир ашада. Белмим, сезнең менә журналистларның мин икенчерәк төрле әйтәмдер, сезнең караш ничектер моңа? Сезнең ничек Без сорау бирергә. бармы сорауларыгыз? Алар гына безгә сорау бирә. Юк. Юк, Без инде без бит сөйләшеп утырабыз. турда утыргач хәзер хуҗа Юк, була. без сөйләшеп утырабыз бит монда. Сездә бир аласыз сораулар. Ул бит инде журналистлар аны башка җирдә үзләре үк шулай сорау бирергә тиеш. Менә мин үземнең карашым, мин бәлки дә карашта түгелдер. Мин Килешәм әлбәттә. үземчә теге гади аңлаешлы әйтеп, аңлаттым бугай соравында. Менә ул җырларны сатып алучылар әйтә бит инде һәр нәрсәне без теге ансаның элекеге заманы, менә хәзер һәр нәрсәнең хуҗасы булырга тиеш дип әйтәләр бит. Менә җырның да хуҗасы булырга тиеш. Мин сатып алдым, мин акчамны түктем аңа һәм мин бу минеке. Юк, безнең бит халыкка хезмәт үтә дигән нәрсә бар. Ул бит менә шул җырны әйтик, элекеге классик җырларны даже сатып алып, уже бер кешегә дә җырлатмауга теләүчеләр бар даже. Аны белән менә мин килешәм. Гомумән ул үземнең караш буенча ул җырны аны халык җырларга тиеш. Менә бөтен кеше җырларга тиеш. Менә сезнең җырыгызны кемдер сезнең эшкәртүдә нәкъ сезнең шикелле җырласа, сезнең ничек кабул итәсез шуны? Әгәр дә менә безнең теге Флора апа Сөләймановның әниемә җыры бар бит әле. Шуның туган көнендә безнең теге бер яшь җырчы мин җырлыйм дип менә анда инде Флора апа катнашкан концертта аны башка кеше җырларга тиеш түгел. Инде Флора апа булмаган җирдә ул аны рәхәтләнеп җырласын гына. Минем җырны да шулай җырласын. Ул җырланырга тиеш бөтен җирдә дә. Сезнең ачуыгыз килмәй. Килми. Үпкәләмисез. Үпкәләмисез. Җырымны урладылар. Юк. Илһам абилар үпкәләмидер бит. Менә гитмә сандугачларын бөтен кеше җырлый. Без аны җырлый торыйк.
Bütün kişi jırlый radiodan da ул инде шуннан шалбардан шул дәвам итәргә тиеш. Аны инде әйтик Илһам абый гына әйткән, ул җырлантыла. Менә бүгенге көндә без нәрсәгә безнең шул теге радио, телевидение аша безнең әйтик, шул халык җырлары әс пропагандалана икән. Безнең инде күп җырларны без белмибез. Бүгенге көндә инде шул теге бүгенге заман җырларын гына белергә туры килә кызганычка каршы. Инде менә сүзеңне бүләм, Рөстәм. Менә бу сез әйтәсез бит, сезнең җырларыгызны да кеше җырласа ачуыгыз килмиме дисез. Менә кайчагында сорыйлар шулай безнең тамашачылар. Шушы җырыңны җырлар идем, фонограммасын бирәлмәссез микән дип. Мин нишләп бирмәскә дим. Мин шулай хәзер бит инде электронный вариант белән генә җайлы, шулай җибәреп җырласын, ул бит инде ирене җырлыймы анда, каядыр туган көнендә иренең җырлыймы, хатынына җырлыймы, шундый ул аны инде бик теләсә, былай да фонограммасын табала. Шуңа күрә менә мин үзем шәхсән шулай биргәләгәнем бар җырларымны. Монда бит профессиональ сәнгать сәхнәдә яңгырату турында сүз бар, җыр. Аңа калса, ну инде коллегагыз кемдер башкара. Мәсәлән, берничә менә таныш җырчылар дип әйтим, коллегаларыбызның да минем мәсәлән берничә җырымны җырлаганнары бар. Чөнки ул җыр инде күптән җырланган минем тарафтан. Һәм ул инде мин аны бәлки әйләнеп кайтып җырламам да. Шуңа күрә мин юк җырлагыз дип әйтеп, ну алар инде рөхсәт сорыйлар. Бу җырыңны җырлар идек дип. Мин риза булам шулай. Инде бер дә ачуым да килми. Җыр җырланырга тиеш. Монда Зөһрә апа Шәрифуллинаның бик күп җырларын яшьләр җырлады. Зөһрә апаның бер нәрсә әйткәне юк. Аңлашылды. Сораулар бар? Андан соң Рамис шул аранжировкага килгәндә менә Резда әйтте. Ул бит инде аранжировка, элек хәзерге бүгенге көндә теге музыкантлар, баянчылар аз безнең. Ул бит инде аранжировка шул просто яхшы баянчыга җырлаган шикелле генә. Инде ул теге гади халыкның да аның яхшы аранжировкага җырлыйсы килә. Яхшы аранжировкага җырлау икенче. Шуңа күрә без аны җиренә җиткереп ясарга тырышабыз. Ул теге аранжировканы бирергә теләмәүче җырчыларга бөтенләй үзем аптырыйм. Мине һәр вакытта сорыйлар икән, сәгате минуты белән җибәрәбез аны, секунда белән даже. Җырласыннар гына. Шулай. Халыкка хезмәт итүнең бер төре инде бу. Бу сорау беренче чиратта Рөстәмгә Асаевка. Менә безнең битне халык санын алу көтелә. Киләсе елга була ул бил булмый, киләсе күчте. Бу өлкәдә сез нәрсә булса эшләячәкме? Беренче чиратта бу сорау Рөстәмгә. Нәрсә эшләргә җыенасыз халык санын алу мәсьәләләрендә ниндидер бер эш башларга? Арттыру буенчамы сез? Нинди соравыгызны аңлап бетә алмыйм. Халык санын арттыру буенча. Халык санын алу булачак. Татарларның күбрәк булуы кирәк. Мин бик өметсез күренәм буга. Сиңа карашы. Арттыру буенча пропаганда. Әйе. Башкасы да эшләй. Без Резда белән икебез өметсез безне. Бу өлкәдә без бик яратып эшлибез, һәм дә кулдан килгәнне эшлибез. Беренчедән инде бу халкыбызны җыр буенчадыр бит инде, әлбәттә, әйме? Менә Сез Башкортстаннан булугызга. Башкортстаннан, Башкортстаннан булсам да мин татар дип язылган, мин татар егете. Шуңа күрә мин инде моны бер ничек тә үзгәртә алмыйм. Ул инде Башкортстанда яшәгәндә башкорт булмаган, татар булып калганмын. Шуңа күрә Татарстанда инде мине башкорт ясамаслар дип уйлыйм. Бу шушы сүз миндә. Сезнең тирәлегендә дә инде. Тирәлек. Һәр кем үзе хуҗа инде. Ул язу белән генә бит ул эш бармый. Анда ничек кенә булса да үзеңнең эчке тотышың, тормышың, эчке һәм тышкы сәясәттә кем син халык арасында син кем нинди дәрәҗәдәсең? Менә шушы кеше булу беренчедән. Ул инде милләткә килгәндә ул милләтләр төрле, һәм дә шуның белән без бай Россиядә, Россия илендә. Шулай бит. Төрле халык, мин үземне татар, мин бүтән халыкны терпеть немаю дигән сүз юк. Әгәр дә төрле милләтләрне син җуашмы, марыймы, башкортмы, үзбәкме, аларны хөрмәт итәсең икән, син чын татар егете. Чөнки син үзеңнең милләтеңне ихтирам итәсең, хөрмәт итәсең дигән сүз. Шуңа күрә инде үзең теге монда мин татарча сөйләшәм, яисә мин татар малае дип анда машинага татар инде язып кына алай гына бит татар булып булмый. Аны тәрбия, балаларыңны тәрбия беренчедән. Иде татарча сөйләшергә кирәк, татарча алып барырга кирәк.
Шулай, рус телендә онытырга тиеш түгел алар. Бөтенләй мин татар дип кенә йөрүдә дөрес түгел. Әмма ләкин без үзебезнең гореф-гадәтләрне онытмыйча, халык җырларыбызны, ризыкларыбызны, килгәндә кунакларны татар ризыгы белән сыйлап, теге ролы да тегесе булса түгел, япон ниләре әйме. Үзебезнең габәйдәян да эшпишмаклар белән тәэмин иттереп. Менә шунардан тәрбия һәм дә инде нәрсә дип әйтергә тагын дополнение юктыр инде. Менә мин үземчә шулай тоям инде. Теге сорауыгызны без карарбыз. Арттыру буенча. Кемдер киметсә без арттырырбыз, әйме? Рауля үтелсез калды әле шуты. Юк, мин тыңлап торам. Только бию турында уйлый инде. Кемдер битергән. Һәм битәскә дә тузар. Атыгы. Җәмәгать, менә журналистлар нәрсәне белмиләр. Менә беренче без бит каян эшләмәдек. Ни буенча бөтен төбәкләрдә. Россия буенча Норильскида мен беренче булдым татарлардан, татар җырчылардан. Норильскида. Аннан соң беренче состав Червон Рута ансамбле. Без бит Ратару белән дә. Ратару белән мин эшләдем 3 ел ярым. И беренче состав безнең Казан егетләре, Казан ансамбле. Татарлары. Рәсуаны белмисез. Менә чыкканда Украинада әйтәләр иде Иван Франковскийда украинские народные песни «Вивцы мои» спевая Орион Рахматуллин. Бетенсе Киевта клялери татар фамилияләр бетенсе. Беренче состав Червон Рутаның Ратару белән 3 ел ярым эшләдем белән эшләдек дуэтлар җырладык бергә инде. Анда мин сразу украинча җырлый башладым. Килеп татар җигете украинча җырлый башладым. Хәтта мин төрле телдә җырлыйм. Украинча, Италия телендә, Франция телендә, Болгария телендә, Германия, немецлар, анда Португалия телләрендә, Испания телләрендә мин җырлыйм. Ул телләрдә. Мин пластинкада бар шундый. Мин бит кешегә күрсәтмим. Дуслар өчен дә чыгардым я. Пою друзьям с любовью дигән шундый. Бер менә ул Sizin конечно отвлекать мин теге ул темадан сезнең бик катлы бик нормальный тема правда. Мин это просто Sen вообще мин рус мәктәбен бетердем. Шуңа күрә мин читтәнрәк яшәгән. Әле бик Мәскәүдә эшләгәндә бөтен каный без татар телен. Мәскәүдә эшләгәндә 15 ел эшләдем мин Мәскәүдә. Анатолий Крылов оркестрында ниләр белән Лариса Долина белән Рөстәм бабай Яхин алар Алмазат Ильич Марасипов мин күреп алдылар да Равил үзе татар халкына эшләре кирәк. Фәнтегә кайтыгыз Казанга. Казан фәлән дигән дип шулай мине монда ничектер мен кайттым. Кайтым Казанга, әни белән әти минем Асая Харисова һәм Шакир Харисов Камал театрында, Гаскар Камал театрында артистлар 40 ел эшләделәр. Мәрхүмнәр инде хәзер. Шокрайтам без бөтен күп җирдә эшләдек татарлар. Бер Казакстанда, әйтәм Норильскларда кая гына булмадык. Мин Питерда, Петербургта сольный концертлар Аншлаговый концертлар булды. Казанда мин концерт бирмәдем. Сольный концерт әлемдә. Бирәм юк. Анда яшәмәй кир кайтармын. Бөтен килер баян белән бөтенсе бар минем. Миңа читендә миңа сөйләшкәндә җөмләләрен тезергә бик ни түгел. Роша митизәгә әйтәрим бөтен дөресрәк. Шулай да сез миңа гафу итәрсез инде, конечно, ул яктан. Карагыз, мин үзем теге төшермим, просто концертлар эшләгәндә татар телендә җырлыйм, бөтен җырлар бар бөтенсе. Рөстәм абый менә монда Алмазат Ильич Марасипов белән алар белән пластинкаларга төшереп, пластинка яздырдык. Шактый күп эшләдек. Алар белән кайттым менә Казанга инде менә шуннан бирле инде анасын бәйрәм ансамбле, Мәскәүдәге бәйрәм ансамбле Хания Фәрхи белән без бергә эшләдек. Хания ул безнең Питрәчтә җиргәндә, Питрәч районында бер ай җирдек без Питрәч районында. Без аңа менә җыр бирдек инде кайда син Питрәч дигән җырны. Кайда син Питрәч дигән җырны. Ә миндә җыр Жигули. Ул вакытта менә килеп чыкты шул бүген җырларым менә алды берсе. Шуңа күрә Хания белән ул вакытта безнең ведущийлар да юк Мәскәүдә. Бәрхәт Гараев бар я. Ведущийлар конференция юк татарча бөтен сөйләшмидер. Шуңа күрә без Хания белән скетчлар уйнадык. Хания белән теге минем әле записьләр да бар. Идә дә ята Хания белән
ул килеп чыгады теге әби булып, не булып теге кәүшләр киеп, ниләр белән киеп, мин чыгадым интеллигент теге голова письма пиши против дип әллә теге кызык нәрсә шунда чыгадыр. Шуңа күрә әйтәм, татар теле әмма татарлар бар я, безнең оркестрда мин эшләгәндә Мәскәүдә 15 ел эшләдем Мәскәүдә, Анатолий Крол оркестрында. Анда безнең Равил Садыков бар янда, 5 кеше Казаннан 5 артистлар бар янда, музыкантлар, Казан җегетләре бөтенсе. И татар телен ынтымасы өчен специально сөйләшеп бирдек, татарча сөйләшеп бирдек. Шулай булды, бик кызык да. Ынтымасы татарлар юк я, сөйләшеп янда бер кеше юк я. Русча гына оныта башладык татар телен бөтенләй. Әле монда үзенә кайткачтан телезен шомара башлады, күп сөйләшкәчнән. Ну, темадан мин сездән отвлек немножко, да, теге тема. Сөйләшкән бик күп нәрсә бар, кызык нәрсә бар. Мин просто бөтенсен әйтеп бетереп булмый инде. Сөйләп, бу мин кичә түгел бу. Шуңа күрә. Менә бу сорауны дәвам итеп минем сорыйсы килгән Рөстәм Закировтан да һәм Реза Шәрәфиевадан да менә татар теленә бәйле вазгыять килеп чыккачтан шундый җәмәгатьчелек тарафыннан җырчыларга ниндидер теге бер үпкәләү дә булды. Алар катнашмыйлар менә бу яклауда дип артларында күпме халык тора дип сез килешәсезме шундый менә ниндидер сезгә карата булган тәнкыйть белән әллә җырчылар читтә калмадымы ул вакытта? Ну, җырчылар бүгенге көндә бит ул теге җырчы бер яктан популяр чагында көчле ул эме. Популяр булмаганда көчсезрәк. Анда инде иң беренче теге дилбегәне мин уйлавымча анда җырчылар аларга тиеш түгел. Аның инде иң беренче бу вазгыятны безнең сәясәтчеләр аларга тиеш. Инде безнең өлкән буын сәясәтчеләрдән анда теге Кайран югары даирәләрдә эшләгән безнең абзыйлар идәгенә сөйләшергә кирәк татарча дигән сүзне мин ишетүне бөтенләй теге авыр кабул иттем. Аның инде идәгенә без аны сөйләшергә була, аны менә шу җәмәгатьчелеккә киң даирәләрдә сөйләшергә кирәк татарчаны. Идәгенә сөйләшергә кирәк дигән сүз ул бөтенләй дөрес сүз дип санамыйм аны. Шуңа күрә инде җырчылар әгәрдә безнең җитәкчеләр дөрес юнәлеш алып бара икән, инде алар менә шундый шулык безнең әйтик шулык депутатлар, шулык теге милли мәдәни өлкәләрдә эшләүче кешеләребез шулык җырчыларны җыеп алып, менә сез шундый идеология алып барырга тиеш, шундый идеология алып барырга тиеш. Инде теге 1000 җырчы дип санала икән, 1000 җырчы ул теге белмәгән башы белән теге 1000 төрле сөйләшеп бирергә тиеш түгел дип тә саныйм мин үзем. Шуңа күрә безнең хөкүмәт тарафыннан, менә җитәкчеләребез тарафыннан шулык җырчылармы, язучылармы, башка өлкәдәге укытучылармы, менә шундый юнәлештә шундый пропаганда барырга тиеш. Монда теге җырчылар үзенең теге аның әйтик әзрәк белгәне бар, белмәгәне бар, кемгәдер яраклашырга теләгәне бар. Әйтик бу абзыйга яраклашсам, может миңа файдалы булыр дигән җырчылар да бүгенге көндә бар аның. Шуңа күрә мин җырчыларны монда теге ничектер арткы планда калды дигән сүз белән үзем шәхсән килешмим. Рәхмәт. Рөстәм Рафиевич, сезне дәвам итеп сезнең сүзне Менә безнең гастроль вакыты иде, ул вакытлар менә шушы татар теленнән ниндидер ни башланганда, безнең гастроль вакытында без соңгы җыр итеп туган тел белән тәмамлый башладык. Менә Рөстәм Раифович үзе тәкъдим итте, шулай бит? Аны әйтми калырга дөрес түгел дип әйтим. Шуңа күрә без үзебездән кулыбыздан килгән әйберне без эшләдек. Без рәхәтләнеп бөтен халыкны, без бит анда әле Татарстан җирендә генә түгел, без Россия буйлап йөргән вакытлар иде. Безнең Себерләр, Әйни яклары, Екатеринбург, Пермский өлкәләре, Астрахань яклары, Саратов, менә шул якларда һәммә теге концерт тәмамлагач, басып бергәләп җырлый идек. Туган телне. Сүзен Рәмис әфәнде, менә мин теге сезнең менә адаш әйтте бит инде, менә Казаннан пропаганда әйтик, безнең радио, телевидение аша безнең пропаганда бара, шушы татар телен үстерү буенча. Элек менә безнең шушы диалектларга нигә безнең саф ана телендә алып баручыларыбыз, журналистларыбыз һәм без үзебездә шәхсән мотор итеп сөйләшергә тиеш. Мин кызганычка каршы үземне сөйләшә белә торган җырчы дип әйтмим. Инде бигрәк тә менә шу тел мәсьәләсендә, шулык дикторлар, шулык алып баручылар, инде ул менә күп кенә шулык журналистлар тарафыннан да инде үзләренең теге шәхсән әйтик бар бит инде безнең ишәрләр шулык барбыр тапшырулар безнең элекеге нидә ана телендә мотор итеп алып барырга тиеш дип саныйм. Менә шул мотор итеп сөйләшкән кешегә шулык гади тамашачы шуңа ярып китәргә тиеш. Бүгенге көндә инде ул ничектер менә ничектер
аңа салкын гына караган шикелле мен. Менә ул радио, телевидение, пропаганда көчле булырга тиеш. Менә шу ана теленә караганда әдәбият, сәнгать, менә шул Фуат Галимуллинның элек бит тел күрке сүз дигән тапшыруын аны тамашачы көтеп торады. Аннан инде бүгенге көндә шул әйтик, менә безнең Ракип Гаффарның яшьләр турында тапшыруы бар элек Татарстан радиосында. Ул 20 минутлык кына тапшыру ясыйдыр. Бүгенге көндә шул журналистларның күп нинди журналист дип әйтсәк, менә шунда аларның күбрәк җырчылар турында аның начар ягы бармы? Аның бу ягын әйбәт начар бугай ул, начар кеше бугай, начар ягы турында сөйләгез әле. Әлек шушы 20 минут тапшырдан бәлки аның җырчылары да, бәлки язучылары да, бәлки шәхесләре да икенче төрле булгандыр. Шул 20 минутлык тапшыруда теге шәхесне күрәсе килеп калай, шуны эзләп табасы киләдер. Менә шуңа күрә булган шәхесләрне шул җырчымы, язучымы, теге анда Камал театр артистымы, Тинчурин театр артистымы аларның яхшы ягын күреп, матур итеп кешегә, тамашачыга, халыкка тәкъдим итәргә кирәк. Бүгенге көндә теге начар ягын күбрәк начар ягын издиләр. Ул начар ягы юк моның дип. Шуңа күрә журналистлардан шулай күп нәрсә тора. Рәхмәт. Килешәм мин. Рөстәм, ике Рөстәм белән дә килешәм. Сез ике Рөстәм арасында булгач, бәлки теләгегезне Теләгемне теләдем күп итеп. Хәзер. Безнең инде гадәттә җырчылар белән, теге артистлар белән очрашулар булса, бөтен гаепне журналистларга калдыралар, без янарга күнектек инде. Сыйфатлы продукция татар телендә җитештерелде ди. Шул 20 минутла тапшыру радиода. Хәзер Яңа гасыр телерадио компаниясе да балалар өчен дә, яшүсмерләр өчен дә супер-пупер дип әйтмим, но карарлык тапшырулар ясый. Менә сез үзегез шәхсән, үзегезнең гаиләгездә балаларыгызны шушы тапшыруларны тыңлата аласызмы? Татарча сөйләштерә аласызмы аларны? Җәлеп итә аласызмы шушындый тапшыруларны карарга? Аны бит баланы утыр улым караманы дип каратып булмый. Без мен үзем турында шәхсән сезнең исемегез ничек? Лилия. Үзем турында ялмыйча әйтәләр мен. Менә бу теге шушы язучылар турында әйтик, шушы китапны укыды, бу китапны укыды дип мен әйтәлмим. Менә безнең бит инде Яңа гасыр бар, ТМВ планета бар, Майдан каналы бар, ТМТ бар, анасын минем авылда Туган тел каналында баш керегенеке. Шушы канал безнең балаларыбыз рәхәтләнеп татарча теге әти югында да русча карыйга әле, әни югында әйдә русча программа карый. Кирәк вакытта русча, менә шул җырларны, җырчыларны карап баралар. Менә бүгенге көндә безнең улыбыз Айрат армия сафларында инде көн сайын сөйләшәбез. Ул әти бу мин дип сөйләшеп алыйк әле дип сөйләшмәс, просто татарча рәхәтләнеп сөйләшәбез. Менә ул анда шул үзенең иптәшләре алдында минем белән рәхәтләнеп татарча сөйләшә. Кызыбыз да татарча сөйләшә. Ул яктан инде мин үзем гомумән теге квартирада кергәч, инде кызның әйткәне бар, әти, мин инде мәктәптә русчарак сөйләшәм, анда башка татарча сөйләшергә теләшүләр юк, кызганычка каршы син генә безне татарча сөйләшергә кушасың дип кайтып әйткәне дә бар. Инде өйдә без һәрвакыт татарча сөйләшәбез балалар белән. Татарча аралашабыз. Инде алар шул иптәшләре белән сөйләшкәч, бары 50-гә 50 татарча да уйлыйлар, русча да уйлыйлар инде. Мин инде кызганычка каршы үзем Рөстәм Азизов русчаны да, татарчаны да әйбәт беләм. Мин үземнең теге кызганычка каршы русча аксый, шуңа күрә инде аларның русча белүе дә кирәк дип саныйм. Инде татарчада без үземнең мөмкин булган кадәрне татарчага өйрәттек инде без. Татар мәктәбенә бирдек, 10нчы мәктәптә укыдылар алар. Бездә гомумән өйдә татарча сөйләшәбез инде. Менә татарча ничек булган, бер русча сүз дә кыстырмыйбыз. Безнекеләр дә татарча сөйләшә. Менә энекәшләр дип әйтим инде, бөтенесенең дә баласы татарча белә, татарча сөйләшә. Үз телен мин инде Зөләйхага да әйтәм, үзеңнең ана телеңне син белергә тиеш. Татарлар белән татарча сөйләшергә тиеш, руслар белән русча сөйләшергә тиеш. Менә шушы нибә без барабыз. Шуны шушы әйбер кирип калган инде. Миңа килгәндә дә 3 балам да Аллага шөкер татарча белә, сөйләшә. Әмма ләкин инде менә хәзерге көндә бик авыр тотып торырга. Теге җил давылда нәрсәдә очып киткәндә тотып каласың, менә шуның кебек хәзер генә рус теленә күчәргә уйлыйлар. Менә чөнки менә бу әйбер тәрбияли хәзер бүгенге көндә балаларны.
ничек кенә 1 минут вакытлар булса, шул телефон. Менә шунда инде бөтен бида дип әйтик русчасы әйме. Райфиш бит мине яхшы белә диде русча, шуңа русча кыстырга тырышам инде бераз. Әнә шул күбрәк татарча аралашырга, сөйләшергә инде алар белән вакытны күбрәк табырга кирәк балаларга. Әлбәттә. Шул дөрес тә теге өйдә бик күп вакыт тапмасак та, монда матур итеп сөйләшеп утырган булыйк әле. Инде менә әле җырга килгәндә, мәсәлән, Зөләйха белән инде мин аны әзрәк үземнең иҗатыма да әзрәк ныклабрак минем иҗатка да кирип китсен дип, ул инде җырламый. Шуңа күрә кызым, мен әйтәм, тыңла әле, бу җыр миңа барыр микән? Менә шушылай ясаттым фонограммасын дип җырлап та күрсәтәм. Әни билай матур булган, менә шушындый аның ничек минем җырыма ничек булган дип аннан сорыйм мин. Ул үзенең тәкъдим итә инде, менә булайрак кирәк, әни булай матур булган, әйбәт булган дип аның белән киңәшәм. Мин инде аның киңәше миңа кирәк тә түгел. Ләкин менә шушы да әзрәк минем кызым, әйтәм, мин бит гомерем шушы җырлап үткән, сәхнәдә үткән, син минем шушы нем иҗатым белән син кызыксынырга тиеш, шушында син дә яшәргә тиеш, син белергә тиеш, әни нишли, ни өчен җырлый, ничек җырлый, җырларын, баланы да шушында әзрәк кертеп җибәрәсем килә инде. Менә шуны белергә тиеш бала. Минем дә кичкенә кызым теге русча лифлеченкалар телевизордан җырланда татарча килеп әти, бу бит синең җыр дип әйтә кичкенә кызым. Русча җырласам да, кызым татарча. Бу бит әти синең җыр җырлый инде ди. Шуның кебек инде, менә яхшы бит инде. Шулай. Әгәр бар сораулар, аннан без төгәлләрбез инде. Баса безнең җырчыларыбыз. Менә без шундый фәнни конференция булды яз айларында, татар эстрадасына кагылышлы, анда күп кенә галимнәребез катнашты, алар шундый фикер җиткерделәр күбесе. Артистларыбыз, бигрәк тә яшь артистлар, бу мөмкиндә әдәбият белән кызыксынмый, мәдәният, әдәбиятыбызны белми, рухи яктан алар ярлы бирә алмыйлар тамашачыга. Алар бит тамашачыга үрнәк булырдай кешеләр диләр. Менә сез үзегез бу өлкәдә нәрсә эшлисез? Рухи яктан үсәр өчен, тагын да камилләшер өчен нәрсәләр эшлисез бу мөмкиндә? Китап укыйбыз. Риза укымын, юк. Китаплар укыйбыз, газет журналлар укыйбыз. Без бит инде төшеп калырга тиеш түгел. Без инде хезмәт иткәч тамашачыга төрле өлкәдә бу язучыны белергә тиеш, шагыйрьне белергә тиеш, аның әзрәк булса да иҗаты белән танышырга тиеш. Мин укыйм, шигырьләр дә укыйм, китаплар да укыйм, әсез. Ансы инде әйе, бигрәк тә. Шулай. Үзеңне үстерү кирәк, үзең өстендә эшләү кирәк, бөтен яктан да. Хәзерге заманда бигрәк тә. Калганнар. Мин үземне теге, аны хәтле теге бөтен язучыларны да беләм дип әйтәм, мин бу яктан арттарак калып барам шушы соңгы елларда. Булай радио, телевизияларны тыңлап барам инде, шул теге татарлар тапшыруындан да менә бөтен яңа гасырдан инде тапшыру бар, татарлар тормышы белән кызыксынып барам, карарга тырышам вакыт булганда. Булай китаплар, журналлар кызганычка каршы укыган юк. Гафу үтенәм, икенче килгәндә Алла биша тырышырбыз. Рөстәм Мәҗитов соңгы укыган татар китабы нинди сезнең? Юк, мин шуннан да китап укыган юк, бусы белән уят. Ләкин бәлки уят та түгелдер, минем үземнең артистлар турында, җырчылар турында бик күп аларның биографиясын укырга яратам. Шулай композиторлар биографияларын, шул классик опера өлкәсендә инде, һәм дә шулай ук җырчыларыбыз өлкәсендә аларның биографиясы белән кызыксынам. Һәм бик күп инде җырлар ятларга туры килә. Шуңа күрә вакыт бик теге таңында да кич була, ләкин укырга кирәк. Бу бердә минем теге миңа карап үрнәк алыгыз дия торган әйбер түгел. Ләкин бүгенге заманда китапларны мин генә түгел, аны укыган китап укучылар да бүгенге көндә әзрәк укыйдыр дип уйлыйм, чөнки бөтен нәрсә информация монда. Китап кулга алып, музей димен, китап библиотекаларга барып, укучылар бик әздер дип уйлыйм бүгенге көндә. Гомумән инде информация төрле яклап алып була. Сез Рауль улым укыйсызмы? Менә мин укырга үзем өйрәндем. Рус мәктәбендә укыганда
Rusça, Tatarça öğrendim özüm yazarga, okurga. Mesela özüm öğrendim, özüm bir kime öğretmedi. Şuna göre bana ama teatrda indi kaman teatr bağları, biz teatr bağları üstlük teatrda, Kamal teatrında. Мелем Абжалиловларны күреп, ниләрне күреп, Камал театрында постоянно анда килдек, кунаклар килдерик, авылдан килдерик, ниләр тамашачылар. И күчәнә читеп иде театрга алып баралар. Кунаклар килгәндә безгә. Шуңа күрә театрда үстек, анда ишетеп, анысы менә шул 18 яшьләргә хәтта шулай булды да, анысы кетте, анасын армия киттек, и бетте анда мен татарды сразу ничә булдыр белмим, потому что авылда үстем. Яртлай авылда үстем мин. Әбиләр, бабайлар, алар белән бергә җизниләр, анда бөтенсе бергә булдык инде. Анда үстем абайлар. И бекерне, әле даже нигә мен Ротарога мен әйтәм, Соня, я начал петь на украинском языке сразу. Вот я пришел к тебе, сразу начал петь на украинском языке. А ты, я говорю, попробуй приехать в Казань к нам, да, и спой одну татарскую песню. Так же чисто, как я на украинском языке. Вот я говорю, класс певца, я говорю, в этом будет. Она так на меня обиделась, и я шамасам, это вот украинчами, скоро вечір. Одинокий з грана вітром пролітає повз мене. Він сюди більш не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як ти жовтий лист, воно може впасти тільки до твоїх ніг. Там не знаю я, чи знов сюди прийду. І так далі. Мене Ротаро монда келгенде жырламады татарша. Бабкина келіп жырлады. Тала дейлер, ләсен жырлады. Bir жыр дворе спортыда. Бик матур болды, бик шоқатарлы әйбәт болды. Менә вот татар пропаганда кирәк. Без бөтен җирдә менә әллә кайганы булмады. Менә конгресс буенча, татарлар конгрессы буенча кайганы булмадык без. И әле менә шул коронавирус башланганчы постоянно булды концертларда. Ул шәһәрләрдә. Димәк, юлда йөргәндә Равил һәр вакыт китап укыйсыз инде, әйме? Юк, анда biz kitapны укымыйбыз, без алып барабыз анда. Конгресс татардан тием. Алар укысыннар өчен. Тием барабыз ул татар китапларын. Сорыйлар. Икенче барганда үзегез дә укып барыгыз инде. Мәрхүм Әлфи апаны, шушы китапларын гына бирмәсәләр ярар иде. Зур, авыр китаплар бүләккә бирәләр теге. Кайдамыз. Чәк-чәкләр күтәреп, билә күтәреп, әллә кайдар, менә шулай җыйбыз. Җиргә туры килә, Алар да әйбәт каршы алалар анда, конечно. Без җырларга күчик, җырларыбызга күчик. Сез бик арып бетерсез яки мин тәкъдим итәм, Резда ханым, сездән башларга мөмкин булса, рөхсәт бирсәгез безнең җегетләребез. Без утырабызмы, киттекме без? Bu miniki bu. Илшат Харисов сүзләренә, Альфред Якшинбетов көенә бергә булык дип атала. Бергә булык. Бергә булыйк, бергә керик кичләргә. Насип булсын, кара карышы, утырып чәй эчәргә. Язмышым маялынырга, бар минем сәбәпләрем. Вакытымның алда бирмә, ялгызлык сәгатьләрем. Язмышым маялынырга, бар минем сәбәпләрем. Вакытымның алда бирмә, ялгызлык сәгатьләрем.
Barışıp birge yaşarga Jon yaratkan yar kirek Sandık aşık aytıp unsa Süyündürür tal direk Yazmışım ayalınırga Var minim sebeplerim Vakıtından alda birime Yalnızlık saatlerim İşke gidemin ve kişin sağlanıp kaytan Yar elde yazmışıma sen bulgansın deyip eytem Yazmışıma yalınırga var benim sebeplerim Vakıtından alda birime Yalnızlık saatlerim Yazmışım ayalınırga Var benim sebeplerim Vakıtından alda birime Yalnızlık saatlerim Vakıtından alda birime Yalnızlık saatlerim Yalnızlık saatlerim Birge bulun, isen sağ bulun Rahmet Kimge biresi? Tağın bir mecirlerine saydı. Ne? Sırası yarar Tağın bir ür-yanga jırlayım Bu jırım Rinas Ahmetov kuyuna Sözün Mene unuttum indi Qarab aytırga kerak chunki avtorni biz әле яңа гына таптык авторын bilmeydik Hazır afı итегез яме Hazır әйтәм Динар Хайруллин опас егетенең сүзләре әйдә Tişin barda tişle, kışın barda işle, şatlana bil doğan her günge. Yaşlık bikti zuza, kiyen külmek tuza, geri kaytıp bulmayı kenege. Birle bil hiske tuya bilme işte, yaratığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldede. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldede. Ömür uzadime, başlarını ime, olu kirek de. Şeşlerge şalkuna, maturlıklar una, mehabbetle kalık ömürge. Birle bil hiske duya verme işte, yaratığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldede.
Tişin barda tişle, küşün barda ışle, şatlana bil tuğan her günge. Yaşlık bikti zuza, kiyen gülmek tuza, muhabbetle kalık ömürge. Birilerinin hiske duya bilme işte, yaratığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldere. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldere. Ilgayıp bargan meldere. Dişin barda işle, güçün barda işle, şatlana bil tuğan her günge. Рәхмәт. Siz iki jер башкарасыз, әйме? Рустам Закиров, sizge бергенде siz sözüne. Рауль Кечетов. Рауль ага biz соңгы итеп берге кубулдык. Әйе. Айдар абай Файз Рахманов ижад еткенки, Элдар ағай Юзиев сөздеріне жазылған жыр болар. Тұрмыш сірлі бір мұғжиза. Şakta özüngni baqıtsız qıyasın, ümitin güllerin yüzünüzə. Nigasun görünmüy qıyaşın, durmuşum sirli bir muciza. Baqıtlı minutlar, baqıtsız saatler, arsıda mizgilday bir uza. Uğrunu kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Baqıtlı minutlar, baqıtsız saatler, arsıda mizgilday bir uza. Uğrunu kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Ayşakta özüngni baqıtlı qıyasın, көңілні еркелеп нұр yüze. Bir жаныға қияшын, нешікілер сыясын. Тұрмышым сірлі бір мұғжиза. Бақытлы минутлар, бақытсыз сағатлар, арсыда мезгілдей бір ұза. Uğramını kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Uğramını kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Baqıtlı minutlar, baqıtsız saatler, arsıda mizgilday bir uza. Uğrunu kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Baqıtlı minutlar, baqıtsız saatler, arsıda mizgilday bir uza. Uğrunu kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal. Durmuşum sirli bir muciza. Uğrunu kıyıp kal, ömrünü kıyıp kal.
Sırmışım sırlı bir mucize. Biz rahmat endi mana Rizda bek motor ijrolarni boshqardi. Mana sizning so'rovga endi javob berasiz kerak. Mana bu ijrolar masalasida Namisabanda mana bu ijroni endi Oydar Abay o'zi yozdi, o'zi ijod etdi, o'zi bek motor ijrolay. Mana men ondan so'rab oldim, ol menga mumkinlik berdi. Bu ijrolarga mana biz Ол да жырлаяны, мен де жырлайым, хамин тағы бір көп кіші Рүстем Насибуллинда жырласын, Рүстем Масаевта жырласын, мына шундай тағы бір ортақ жырыбызна, мына ол жырны Рүстем Масаевта жырлайым, мен де жырлайым. Хамин де аны бір көп жыршылар башқарды, ретро жырларының бірсі. Анасын енді фырсаттан файдаланып, мына хөрмәтле журналистлар, біз сіздің енді көп мында сағат ярым сіздің білен оралашабыз. Енді сіз бір сағат ма әзірек арттырып сөйләшек енді, Рәсейде яшайбыз бет. Шуңа күрә сезнең сорауларга тиешенчә кирәгенчә җавап биреп бетерә алганбыздырмы? Шуңа күрә инде сезнең сорауларны канәгатьләндерелгәнбездерме дигән үземдә әзрәк кенә борчу бар. Шуңа күрә инде менә безнең үзебез өчен дә күңелле булды аралашу. Һәм инде без үзебезнең исемне һәм инде артистлар да шуны әйтәсе киләдер. Үзебезнең шәһәр филармониясе җитәкчеләренә менә без инде күптәннән шуның кадәр журналист белән аралашкан юк иде. Безнең үзебезгә дә бер мәктәп булды. Инде үзебезнең теге тулысынча мәртәбәле итеп җавап бирә үзебез өчен кайбер мәсьәләләр буенча гафу үтенәбез. Һәм инде үзебезнең өстендә Алла бирсә эшләрбез дигән теләктә каласы килә. Шуңа күрә инде менә сорауларны тиешенчә җавап бирмәгәнгә күрә матур итеп бирелеп җырлыйсы килә. Тагы менә шундый җырларның берсе инде җыр ягыннан үзебезне яхшырак итеп күрсәтәсе килә. Син онытма җирдә мин барын. Дина Булгакова Sizlerine yazılan Nur Davutov icat etken ki. Ретті жыр, қошылып жырлағыз. Қырқазылары жырла, қырқазылары йыла, аңғылдашы бұша күзеткен. Kırpazıları jırlar, kırpazıları yılar, Anlının aşı ışan güz gitken. Yürek erlik kala, yürek sıkırak yana, Kırpazıları gibi seni gitken. Yürek erlik kala, yürek sıkırak yana, kırkazıları gibi gitken. Elle yağmur yağar, elle yaşlar ama, yollarından gitken kışlarla. Elle yağmur yağar, elle yaşar ama, yıllarından gitken kışlarına. Yürek sinekte yıllar öte öte, seni unutma jirde meni barım. Yürek sinekte yıllar öte öte, seni unutma jirde meni barım. Kırkazılları kaytıp Tuğay şeşke atar, Güldül kınlar kazılar bağıda.
Sırpazıları kaydır, Buğay şeşke atar, Güldülükler, kazılar bağlıdan. Yüreğer gitmez, tütken uçla gitmez, Sin kaydırsa öder, sağınılar. Yüreğer gitmez, tütken uçla gitmez, Sin kaydırsa öder, sağınılar. Sin kaydırsa öder, sağınılar. Sin kaydırsın öter sağın Biz rahmat, endi fırsattan faydalanıp mana kameralar ko'rgandan so'ng tag'i bir qutlauğuna yetkazsam kelar. Bugun benim jamaatim, xotinim Lutsiyaning tug'an kuni. Mana shunda shin ko'ngildan bir qutlab olaylik hali jurnalistlar barında. Benim bagajlar bitti. Yok, ikişer Yok, sizin vaqtingiz bormi? Mana endi xotin hurmatini bilg'ash, endi sizning ko'ngillarga kirgan yer. Ramis efendi, sizning o'tinishni men qanoatlantiram, mening o'tinishni qanoatlantirasiz. Biror xonimni olib valis aylanasiz endi bu yerga. Jonimda yoz bo'lib qoladi degan yer Ilmira Jalilova. Ezdar Murtazin. Biledi canımı, uyarsın avuldan kışlara. Nice yıl yaşap da suyunu, bilmegen iken bit bu yere. Utqa sal, suğa sal sinmini, Üzüngde birdirlep yanalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın, Canımda yaz bulup kalalı. Utqa sal, suğa sal silmini, Üzüngde birdirlep yanalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın, Canımda yaz bulup kalalı. Başlarım eylensin süyüden, Silmini bəxtli itəli. Yanımda qalmasan qalmasın, Yandırın bulsa da tütəli. Utqa sal, suğa sal silmini, Üzüngdə birdirləb yanalı. Üzülmə bulmazsan bulmazsın, Yanımda yaz bulup kalalı. Silmini yaşarttın, yaşattın, Telemimi yarsunun tıngalı. Görmesem min seni dünyadan, Yaratlık itese bulganlı. Utqa sal, suğa sal silmini, Üzüngde birdirlep yanalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın, Canımda yaz bulup kalalı. Utqa sal, suğa sal silmini, Üzüngde birdirlep yanalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın, Canımda yaz bulup kalalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın, Canımda yaz bulup kalalı. Üzülme bulmazsan bulmazsın,
жанымда яз болып қалалы. Рахмет. Ona biz Ramiz Efendi. Yok, afiyet Yok, rahmet. Mana neden kim ala isminiz? Ya? İyi. Ruzile, mana biz Riz'de İngilizce nişe yıldaşına 98'de? 97'de? 2001'de mana biz Riz'de bilen 20 yıl birge şakar filarmonisinde işleymiz. Biz koşu tübeklerde gene mana ultigi şahıslarını bulduru, şahıslarını mana indul Riz'de bugün günde mana onun turunda kitap yazarlık şahıs. Mana türlü yokta mana bu min mana ko'p yok mana ko'p gene tege o'zimizning xotin qiz yoshlarimiz bilan ol любой yoqdan o'rnak kishi. Что Oğluna qaytda anisinde bo'lsa yer өлкәсендә mana aның har vaqtda da яңа җырлар mana бүгенге көндә дә бирде. Mana шуңа күрә әгәрдә төптәнрәк журналист буларак кызыксынып mana инде безгә теге башка яшь буынга нинди буларга тиеш ул җырчы дисәк, mana Резидә Шәрәфиева шикелле буларга тиеш дип китап язып чыгара кирәк Резидә турында. Рөстәм мактама инде. Бу теге сез укырга теләгән китап инде бу, әйме? Юк, гомумән. Ул без генә укырга теләгән китап түгел. Hamına yok şayartı beytem. Mene tağın bir sırau var idi şunday. Bu sırau şoşa edebiyat ülkesinde yaş ko'tarilib bitinde. Bizim betinde İshaqi şunday kitap yazıp bitken 200 yıldan bitemiz deyip 100 yılın yaşadık. Siz kütüsüzmü inqiraz? Kızgançka karşı bora. Bora indi mana bizning avulda tege qaybir kishilar ruscha сөйләшә beri başladılar. Agarda bunday siyosat bor ekan kızgançka qarshi ol tege mana bir даже bunday biz nechikdir uyanib ketmasak ol 25 yildan so'ng endi ishonchi bizning bolalarning bolalari endi Tatarcha сөйләшмәскә mümkün ko'bisi. 100 yildan kerakmi? Agarda bunday siyosat, ha? Ayi? Tatarcha qilma, mana bizning ko'rshillar ruscha. Men ikki ko'rshi qizi 7-8 klassda ulardan gil eshitaman endi men anatga bog'chada jilak jig'anda, bog'chada ishlaganda, shundan so'ng bir kunni Tatarcha сөйләшеп chiqib kelganlar bular menim tege shotlig'imga qarshi, baxtimga qarshi aytam, "Sen Tatarchani unutmadingizmi?" degan so'zni aytam. Yo'q, ularning endi mana ko'p vaqt Kızgançka qarşı bizim mana Archa rayonining Urtap Shalom avulunda bu постоянно tege tatar maktabi bo'lgan yerda men shuna ko'ra Şanası kile indi. Şanası kile yo'qotmasqa indi tatar tilim. Yo'qotmasqa tilimiz bitse, kuyibizde bite indi. Moңа bizde bite, bütün urf adetlerimizde bite. Şuna indi nişikte tilimizni saqlab qalırga, urf adetlerimizni saqlab qalırga. Nişikte tırışırga, ul mene barabir balalar urusçalap сөйләшкән очракта да менә мәсәлән инде мин теге Мәскәүдә яши торган апамның балалары бар. Алар инде татарча аңлыйлар, урысча сөйләшәләр. Шуңа да карамастан авылга әбиләренә кайталар бит инде. Әбисе дә ватажимира урысча алар белән сөйләшсә дә, барыбер аларның менә монда күңел түрендә әз генә улыгая башлагач, Min tatar degen, tatar küyün yaratу muğun, onun ғұрf ғадәті baribir qala, onun içikdə birirge tırışırga kerek. Ul baribir münəmində saqlana dep oyluyum men. Olarda da var. Rahmet. Hazretbeka isminin bir populyar buluğu bu arada Hazretbeka isminin bildiğinde. Min onun popüler buluğuna bik tege Züleyxaның kızımның ismi şulay buluğuna bik isim kitip alay şaqqatqaным yok. Bu isimni endi bik yoratıp Züleyxa dep avuz tuturib aytırga bola. Dep aytam endi men bik yoratam. O'zi de yorata bu isimni. Min de yoratam. Endi menә qoyadır barsak, onun ismi her vaqt iste qala bütün kişinin de, çünki ul bir isim tege Z harfi kirgan ul bulay da звездный deb aytalar bitinde balaga isim qo'shganda Z harfi de bo'lsin, qotiraq bo'lsin uchun R harfi de bo'lsin diler. Mana unda Z harfi bor endi. Onun yıldızlı bulup ansın alga taba ko'rsatir, bir turmush o'zi ko'rsatir Allah bersa. Bu
Белмим инде, менә исемнәр хәзер популяр исемнәр бит инде бу. Зөләйха дигәннән киносы да, сериалы да бар. Рөстәм көтеп тора безне. Мөмкин булса, Мөмкин хәерле көннәр, кичләр дип әйтим. Менә инде татар теле турында сөйлибез әйме. Татар теле ул чыннан да үзебезнең Татарстаныбыз булганга, татар теле булсын, республикабыз гөрләп торсын. Инде 100 еллык Тай СССРның 100 еллыгы уза уңаена мен инде патриотик бер Татарстаныбыз турында бер җырны тәкъдим итәсем килә. Республикам минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, халкым бәхетенә бер син туган. Сине якка биреләр утка кергән, исемеңне тарих ташка куйган. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан. Һәр яз гөрли синдә сабан туйлар. Данлы эшләр кала тарихында. Яңа эшләр көтә синең куллар. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан. Сүнмә җыр син безгә туган тел син. Төрле милләтләрне берләштергән. Ямлыдан да ямлы гүзәл ил син. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Күтәрелә байракларың, гасыр катыламында. Республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, дип әйтәсе килә, Татарстаныбыз гөрләп торсын. 100 генә ел түгел, меңләгән еллар, Аллага шөкер, 1000 еллык Казаныбыз бар, шулай бит. Шуңа күрә исән булып, матур булып, бер-беребезгә ихтирамлы, хөрмәт булып, җырларыбыз да җырлансын,
şiirlerimiz de yazılsın. Jurnalistlarımız da matur sıravlar bilsinler. Olar matur sırav birir için turmuşlarımız matur bulsun. Bir-birimizge bäxitler, şadlıklar tilep. Minni tağın bir jırны, iki jır күп bulur. Şoňa görä jırlaryň birsi matur bulyk, tatu bulyk, boy bulyk, duslarça ýaşyk. Hem kilesi jırymny duslaryma degen jır bilen dowam etesi kile. Яңгыр яғашыран буйлап, шабыш алыр малайлар. Шул шакларда шын дусылыкка, алар издер салалар. Бирге булдык ий дусларым, йөрәккә гөлдәшә, аралар ерак булса да, күңел булсын янәшә. Бирге булдык ий дусларым, йөрәккә гөлдәшә, аралар ерак булса да, күңел булсын янәшә. Сыр җитеп таралгачта, дуслыкны һич үзмәгез. Очрашыгыз, күрешегез, ызын-ызак күзмәгез. Бергә булыйк дусларым, йөрәккә гөлдәшә, аралар ерак булса да, күңел булсын янәшә. Koranlar kaplı yolma, yıllar bizni ayırmaz. Dostluk şebenak bulganda, kanatlarda kayrılmaz. Birge bulayk dostlarım, yürekke güldeşe, aralar yerak bulsa da, күңел bulsun янәшә. Fayda bir dusu kayılarım, yüreğim sıkırana. Dağlar titriyor yangı, kumsuznu sağına. Birge bulayk dostlarım, yüreğim güldeşe, aralar yerak bulsa da, күңел bulsun янәшә. Birge bulayk dostlarım, yürekke güldeşe, aralar yerak bulsa da, күңел bulsun янәшә. Aralar yerak bulsa da, күңел bulsun янәшә. Күңел bulsun янәшә. Бәхетле булыйк, хөрмәтле дуслар, сәлемле булыйк. Aralar yerak bulsa da, күңел bulsun янәшә. Бик зур рәхмәт. Ярый. Рим абыйның җырларын шын күңелемнән, чөнки беренчедән ул минем якташым, бер районнан без, Башкортстан, ярый. Кышкы романысны бик яратып башкарам һәм иң яраткан җырларның берсе дип әйтәсе килә, бу классик әсәр инде. Кышкы романс. Aktı taşı, aktı yarısı karasuları. Şuldur indi yazның şaşır yarsuları.
Aktı bizning qor üstünde qolgan izler. Aktı yıllar iken birge salgan izler. Seni gümür ağışlarım, seni minin sağışlarım, seni minin şadlık ile yuğaltı tabışlarım, seni minin sağışlarım. Yazılar gide sular ağa, ağa sular, aylar ağa, yıllar ağa. Aylarının da, yıllarının da, sularının da, ağışını da kola, izler kola, izler. Seni gümür ağışlarım, seni minin sağışlarım, seni minin şadlık ile yuğaltı tabışlarım, seni minin sağışlarım. Mene indi tağı jirge qarlar yavar, bütün nerse qalgan tüslü qar astında. Aylar ağa, yıllar ağa, sular ağa, seni görem aylar, yıllar karşında. Seni gümür ağışlarım, seni minin sağışlarım, seni minin şadlık ile yuğaltı tabışlarım, seni minin sağışlarım, seni minin sağışlarım. Sen benim sağışlarım. Бик зур рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде сүзне бирик. Рауль абыйыбыз Татарстанның халык артисты, маэстро Равил Харисов. Әйтәк төшеп яңгыр яусын, җирне буран бассын, исен җиләр атсын гөрләвек. Бозлар булып катсын, күлләр тамам төшсен юл өстенә, калар миңа барды чүркенә. Мин барыр машинамда, алга чабам җилли, инди әйбәт автомобиль Жигули. Мин барыр машинамда, алга чабам җилли, инди әйбәт автомобиль Жигули.
Күңлән тиргәсә дә, тирләсә дә, тәгәрмәчне тишсә малайлар. Бармак янаса, бабайлар хатын әйтсә тылкалам дип, еласа да әни балам дип. Мин барыбер машинамда, алга чабам җилди, нинди әйбәт автомобиль Жигули. Мин барыбер машинамда, алга чабам җилди, нинди әйбәт автомобиль Жигули. Sizlep yoltısam da, benzin izlep arısam da, avtosервис satap çarayım. Karşı alsın zarlar, min bir kimni durmayım ırışıp, ezedemin uzun ırışıp. Min barıbir maşinamda, alga çamam jilli, nindi eylet avtomobil Jiguli. Min barıbir maşinamda, alga çamam jilli, nindi eylet avtomobil Jiguli. Безгә Раул абый бу җырын күптән вәгъдә иткән иде, бик зур рәхмәт. Бу җырыгызны безгә бүләк иткәнегез өчен. Әйе, ул 90-нчы елларда актуальный түгел хәзер. Әйе, мөмкин булса Тарихы аны Аны Рифкат Сайфутдинов язды кейін шигыры Гәрә Рәхим. Ул исән микән, миңа күптән күргән юк инде. Исәнсәнме? Юк, чыннан күргән юк. Иң кайфны күргән юк күптән. Композитор союзы кая алармы? Алар берсә күренми хәзер. Ничектер белмим. Без союз композитор шлиме ул вообще союз композитор юкмы? Yok, koronavirüs böyle anlançı. Yanlı jırlar, Ахяров яза, Риза Ахяров яза инде менә. Батыр булгары тоже ишетелми хәзер күренмәй. Яза да. Бу җырның ничек язылды бу? Заказ буенчамы? Сезнең машинагыз Жигули идеме? Ул заказ буенча түгел, аны бит пластинка чалган иде. Зур пластинка, анда Ибрагимов Ринат, анарсан кем белә Ленинградтан Асадуллин, Альберт Асадуллин и мин. Анда менә шундый зур пластинка чыккан иде. Ул Казанда бар, ул радиога без алып килдек. Ул вакытта мин мәсьәлә шидергән. Бәйрәм ансамблендә. Бәйрәм ансамбле ул бит Мәскәү ансамбле, теге Казанда булган ансамбль түгел, оештырылган. Без дә мен Союзга түгел эшләгән ди башта. Нәҗәт киткәчтә без инде менә Хания Фәрхәйне алдык. Хания белән инде шул шактый эшләдек аның белән. Әйдәм без белән скетчлар уйнадык, ниләр уйнадык, шундый кызык мәзә булды ул. Җыр буенча Рифкат язган җыр. Рифкат ул Петрешин язды, ул язды. Кайдасы Петрешин. Менә ул татарча белмидер, менә тел турында, әйме? Татарча берсе белмидер ул.
фактически орысча әйтеп, бөтен татар көйләрен, җомаларны, бөтенсе язадыр инде. Шундый аранжировкалар ясыйдыр, татарча бик матур итеп. Заманча, ул вакыттагы заманча 30 ел элек күптән инде алар. Ул җырлар. Шуңа күрә ул бер бик кызык бер анасы без аны чыгышканыбыз бар. Мәскәүдә теге кем әле Газпром ниләрендә корпоративлардан да чыгышканыбыз шул Рикат Сафадидов белән инде күптән ул саксофонист ул үзе шундый. Ну, татарча белмидер иде. Менә бөтен ниләрне отып итеп баладыр шундый. Ул яктан талантлы җегет. Бик талантлы җегет иде. Ул килеп чыкты, Жигули кая аны язды. Рау шундый җыр бар дип, аны яздык без аны шундый. Әйе, бу җырның яңа сулышы башлансын алайса, шушы башкару белән. Актуальный түгел. Яшьләр ничек кабул итә, шулай була инде ул. Кабул итәме, юкмы, яшьләр ансы. Ул заманнарда аны ни белән тегнәсәл бар иде, безнең радио түгел дә магнитофондар иде. Шуны Жигули белән. Ансы үзем күргән бар. Малайлар ул вакытта. И Петреш шул Хания Фахи шундан китте шул Петреш җыры белән. Танылып китте. Ярый, сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт.